Хайырлы көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Атнаның иң матур, иң изге көнендә сезнең белән эфирда мин Миңназыйм Сәфәров булырмын. Яз җитте, ташыган суларга ияреп, күңел ярсый. Әллә нишләтә күңелне үксеп елыйсы килә. Елау егет ишемени, бер җырлыйсы килә. Әйтерсең дә Фатих Кәрим бу шигъри юлларын Балкыш фестивалендә катнашучы, күңелләре улгаюны белмәгән сәнгатькәрләргә атап язган. Бүген сүзебез сәхнәдә үзләренең икенче яшьлеген кичерүче ветераннарыбыз турында булыр. Шуңа да студия кунак итеп әлеге фестивальне оештыруда башлап йөргән Татарстан Республикасы ветераннар, пенсионерлар төбәк иҗтимагый оешмасы рәисе Хәбир Газиз улы Иштирәковны чакырдык. Хәерле көн, Хәбир әфәнде. Хәерле көн, Миңназыйм Мавлитович. Хәерле көн, тыңлаучылар, караучылар. Чынлап та безнең фестиваль, ул киң колач алган фестиваль. Әйтер идем, Татарстан буенча түгел. Рәсәй буенча да безгә карап, уже кайбер регионнарда ул фестиваль үзенең оештыра башладылар. Без 12нче елда башласак, ул 13-14 елларда Рәсәйнең кайбер төбәкләрендә башланды, ул регионнарында башланды. Ул фестивальнең безнең әйтер идем, башлап китүе ул 12нче елда булды инде. Январь аенда башлап, беренче фестиваль Балкыш исемен бирдек без аларга, русча. Үзегезнең проектыгыз инде бу, әйме? Үзебезнең проект бу. Аның башлангычы шул менә әйткән дә бар инде. Арча сәбәп. Арчаны бер әбисен моңы, әбинең сәхнә җырлавы, мен анда чакырылган идем бер юбилейга, кунакка. Шунда тыңлап утырдым да, ул әби. Шундый фикер килде башка, әйме? Бу әбинең битендә моңы, монда бер генә әби түгел, районда тавышлыклар да бар бит дип, минем нәрсә буларны бит чыгарга кирәк, колак арасында бу районда булырга тиеш түгел дип уйлап, бер-ике көннән соң мин бардым филармониягә. Кадым Назир улының җанына бардым, ул директорында, аның белән киңәшләшеп, без шулай итеп уже башланган эш булды. Январь аенда башлап та җибәрдек. Беренче фестивальдә безнең бөтен районны катнашты дип әйтер идем. Бер район катнаша алмады, Леногорск районы катнашмады. Калганнар район катнашты. Беренче фестивальдә 3500 кеше булды. Беренчесендә. Без инде аларга шатландык. Анда күп санлы дигән 3500. Фәрит Хәйрулла Мөхәммәтшин, безнең оргкомитетның рәисе безнең. Ул да бик шатланды, инде гаҗәпләнде, шундый зур оештыру белән ортага шатландык. Бит бүгенге көндә менә 20 меңнән артык 7нче фестивальдә 22нче елда 20 меңнән артык кеше катнаша бер елда. Ничә мәртәбә арту дигән сүз. Ничә мәртәбә арту дигән сүз. Инде быелгы елда, менә быелгы 8нче фестивальдә 25 меңдә 349 кеше катнашты. Әле ул санарга туктап китәбез әле. Билгеле, менә шуның өчен дә без әйтәбез, фестивальнең киләчәге бар. Бар киләчәге. Шуннан да аны республикада белмәгән кеше бик сирәктер, чөнки һәр районның үзенең ветераннары бар. Һәр районнар ничә 7-8 зональ оештырасыз. Безнең 7 зональ сайлап алу туры оештырабыз. Но 8гә була, Казанда 2 көн була ул безнең. Менә ул действительно ул таралды инде, кеше арасында чынлап та таралды. Ләкин таратыр өчен кирәк бит әле беренчедән халыкның таланты кирәк. Таланты кеше булмаса, анда чыгарып бит әле андый нәрсә. Һәм таланты булып та теләге булу кирәк. Һәм ярдәм кирәк, булышу кирәк. Менә мин әйтер идем, 7нче фестивальдән башлап 22нче елда булды инде ул. Менә быелгысы да мин зур менә лауреатлар исемендән, барлык оешмабыз исемендән зур рәхмәтләрне җиткезер идем мин Фирдәүс Салих улына. Ул информационный спонсор телерадио компания Татарстан. Без бик сөенеп күрсәтәбез сезнең ветераннарны. Гаҗәеп, ул радиода, телевидениедә ул һаман да яктыртылып тора. Безнең әле Тафик Камардин улы, безнең ул Сагитов белән ул рәисе. Ул әле үзенең Татарстан радиосына безнең фондны җырлар белән буенча фонды барлыкка китерде. Димәк, анда җырлаган кешеләр радиодан да ишетә алар дигән сүз. Популярлаштыру өчен. Шуның өчен безнең менә шушы әгәр дә ГТРК, тыйын булар, тоже катнашалар, ләкин ГТРК кебек катнашкан телевидение әйме юк. Шуның өчен мин зур рәхмәтләрне җиткезәсем килә. Менә бу нәрсә дигән сүз, Хәбир әфәнде, бу совет чорында тәрбияләнгән кешеләрнең җырлап яшәргә күнегүеме бу? Әллә түрәләребезгә рәхмәт, пенсия яшен арттырып, яшьләребезнең яшьләрен яшәйттеләрме? Менә нәрсәдә, сәбәп нәрсәдә монда чыгып, чөнки чыгып җырлар өчен бит ничек дип әйтәләр инде, күңел кирлеге кирәк әле. Рух күтәренкелеге кирәк. Теләсә кем сәхнәгә чыгып җырлый алмый, теләсә кемнең андай ихтыяҗы да юк.
Беләсез, бу бик теге мәсьәлә бу, әһәмиятле мәсьәлә бу. Билгеле, бая әйтеп булганча, кешенең талант кирәк беренчедән, әмма ләкин талантны күрә дә белергә кирәк. Советлар бу әбиләрдән, безнең әтиләрдән, әниләрдән, абыйлардан, апалардан хәтерлимен. Советлар чорында да җырлыйлар иде, бийләр иде. Клубларда, уларда клубларда күп иде, аларда барса бар иде. Клубына халык үзе җырлый, үзе күрәдер. Театрлар, спектакльләр куялар иде. Әмма ләкин менә республика күләмендә мин андый чараны җыштырып ветераннар арасында оештырылганын белмим. Сәхнәгә чыгару турында ул юк иде. Ул районнарда, шәһәрләрдә бар иде, авылларда бар иде, бик киң таралган иде. Әмма хәзер безнең республика буенча бит инде. Шуның өчен шулай матур итеп таралу, бая әйткәнчә инде ул халыкның таланты, радио һәм телевидение каналларының эшләве шулай юк. Җитәкчелегебезнең ярдәме сезгә ярдәме. Җитәкчелек ярдәменнән башка бу эшләп булмас. Менә бу Балкыш фестивале безнең Рөстәм Нургали улы президентыбыз, мин аны как президент буларак сайладым инде. Беренче безнең бер юбилей конференциясына чыгыш ясаганда, ул экранда булды. Ул әйтте: "Бирегез безгә яхшы проектлар. Без һәр вакытта аны купларбыз" диде. Беренче фестивальдә алып, һәр вакытта иң беренчеләрдән булып ул безгә ярдәм кулын суза. Акчасыз уздырып булмый инде. Безнең инде оргкомитетның, оештыру комитетының рәисе Фәрит Хәйрулла улы Мөхәммәтшин. Дәүләт дәрәҗәсендә кешеләр барсы. Шуңа күрә эштәге күрәсең уңышлы бара торган булар кирәк. Шуның өчен уңышлы бара. Мирхәлдә Фәйзинең Галиябану драмасында Бәдри персонажын ул булай дип бирә. 40 яшьлек авыл карты дип кергән, 40 яшьлек авыл карты. Бүген бездә 40 яшьлек кешеләрне ир уртасы дип әйтәбез, 100 ел вакыт үткән, күп дигәндә бер гасыр вакыт үткән, Бүген безнең 60 яшьлек ханымнарга әби дип әйтергә әйләнми, 65 яшьлек иратларга бабай дип әйтергә әйләнми. Алар эшләп җырлый, шуннан да менә хәтерем ялгышмаса 1 миллионнан артык бездә пенсионер бар. Татарстанда 1 миллион 100 мең шамасы, төп тигән әйтә алмыйм. Шуның 850 меңе эшләп җырлый икән бүген. Димәк, күңел халаты дигәннән әйтәм. Кеше җырлар өчен бит барыбер теге авыр булса, тормышыннан зарланса, ул сәхнәгә менми торгандыр дип уйлыйм мин. Шуңа күрә монда тормышының дәрәҗәсе дә миңа калса тәэсир итә торгандыр. Билгеле, безнең өлкәннәргә менә сәхнәгә чыккан өлкәннәрне карыйсың, хатын-кызларга бирәк тә инде. Кайвакытта безнең жюридә сорау туа. Безнең положение буенча, нигезләнә буенча, безнең только хорда, ансамбльдә җырлаучы да, анда солист булса да, пенсионерларга булырга тиеш. Кайвакытта сорау туа. Кайвакытта алабыз, бизекне алабыз, теге туган елны күрсәттереп алабыз, Алар икенче. Сәхнәгә чыккач яшәреп китәләр. Таяклары, таянып торган таяклары, аларның сәхнәнең артында кала. Монда менә дигән килен булып килеп чыгалар, яшь кызлар булып килеп чыгалар. Сәхнә үзгәртә кешене. Сәхнә үзгәртә. Аларның бит атнада ничәшәр көн, хәтта бер авылда булмаса икенче авылларга барып, алар репетициясылар. Атнага беренче тапкыр кыш, җәй, кар астында, яңгыр астында. Инде менә яшькә килсәң, безнең бүгенге көнгә кадәр, бүгенге фестивальгә кадәр иң өлкән катнашучы 94 яшьтә иде, Алабугадан. Жигунов 94. Быел 98 яшьтә фронтовик Алексей Иванович Писарев Түләчедән. Ул зональный концертта ул Арчада безнең үзенең фронтташ дусты, окопташ дусты белән окопта язган шигырен укыды. Субханалла. Яшьләргә үрнәк алырга монда бик күп урын. Бер нәрсә мине борчый тагы, менә сез ничә карыйсыз икән бу мәсьәләгә? Мен әйттем ишә, менә 800-гә якын кеше, 800-дән ничә меңгә якын пенсионер эшләп җыри дип әйтте бүген, Әлбәттә, аны әзрәктер, шул плюс-минус булсын, ләкин эшләүчеләр күпчелек дип әйтәбез. Әлбәттә, моны аңларга була инде, пенсияның кечкенә булуы дип әйтә, аңларга була тормыш итәргә өчен, ләкин икенче як бар, пенсияны кайвакытта пенсионер әби-бабайга исәбенә яшәүче яшьләр бар. Һәм шул вакытта мин карадым, бүген безнең Татарстанда гына да 225 мең эшсез санала икән. Теркәлгән эшсез. Димәк, эш бар булып чыгамы, яки бүгенге яшьләр эшләргә теләмиләр булып чыгамы? Ничек буласың бу? Пенсионерлар эшләүләрен дәвам итәләр. Яшьләр шул вакытта безнең эш юк дип утыралар.
Бу ул безнең көндәлек бер проблема инде ул әйеме. Менә кеше лайыклы ялга чыккачтым, пенсияга чыккачтым инде. Ул көндә бу көнгә кадәр чыкканча кадәр актив булган. Заводына барганда башка гөрләп яшәгән нәрсә булса эшләгән бит. Шоп ат шикелле. Кайткан өендә эшләгән. Менә ялга чыккачта аның өендә 4 стена калырга мөмкин. Кеше югалып калган. Ябылуда кала, Ябылуда кала. Аның өчен кирәк бер рухи көч кешедә. Яңа әзерлек кирәк инде. Әзерлек кирәк, Кешенең менә безнең хәзер икенче тагын бер безнең зур проект бар ул әле. Ул кул эшләр белән эшләү буенча конкурс уздыру. Җырлауына түгел име? Ул бик зур. Ул безнең анда меңләгән кешеләр катнаша. Менә безнең 3нче рәттән бара ул. Халык һөнәрләре инде буенча бу. Халык һөнәрләре буенча, халык һөнәрләре, халык мирасын киләчәккә калдыру һәм җиткезү. Бүгенге булмады һәм киләчәк булырга җиткезү. Менә алар үзләренә урын табалар. Менә безнең гаҗәеп хәл бит инде. Ялгышмасам фамилиясын Гафутна Максимова Спас районыннан бара име. Гаҗәеп матур картиналар ясый. Аздан сатып алалар. Пенсионер, ул кулына да тотмаган. Кесешләренә име, пенсия чыкканчы. Аны сатып алалар картиналарын. Ул агач эшләрен карасагыз, металл эшләрен карасагыз, чигү, тегү эшләрен карасагыз, ул безнең хәзер менә анда тулган. Безнең подвалда, безнең әйбәт коры подвал инде име. Үстәдә зрительный залда безнең бик матур эшләр бара име. Шул ук җырда, шулай ук кешене яшәтә ул. Ул менә шушы фестивальләрдә, шул конкурста катнашу кешенең менә җәмгыятьтә тоткан урынын барлый. Ул шуның белән яши. Өметләнеп яши, ул үрнәк булып яши үзенең якыннарына, балаларына. Бәлки әле Хәбирәве бу очракта тагын сезне тулыландырырга тырышам фикерегезне. Бәлки әле менә шушы пенсияга кадәр яшәгән вакытында тормышка ашмый калган хыялында тормышка аша торгандыр ул. Сәхнәгә чыгу, нәрсәгә яки бу картинаны ясау мәсьәләләре икенче яшьлек дип әйтәләр бит тиктранына. Пенсия ул икенче яшьлек дип әйтәләр шит илләрдә әлбәттә. Ләкин бездә шуңа таба барабыз шикелле мен калса. Ул аралашу менә урыны, сәхнә. Аралашу урыны. Алар икенче, как будто алар менә узганнар ниндер бер мәктәп. Алар бер сәхнә культурасы барлыкка килдеме? Сәхнә культурасы барлыкка килде өлкәннәр арасында да. Тоже. Киемдә әйттек инде, киемнәр, сәхнә культурасы менә кешене яшәртү дип әйтәбез, име? Сәхнә шуннан да мин артистлардан ишеткәнем бар, без сәхнәгә чыкканда авырып чыгабыз да, рольгә кирип киткәннән соң онытабыз үзебезнең авыруыбызны дип күрәсең, сәхнәнең кеше төше шулдыр инде, ветераннарга карата да шулдыр ул. Бит әле җыр вырабатывает гормон счастья. Бәхет гормоны ул барлыкка китерәме? Шулай на самом деле. Безнең регионнардан килә Россиядән. Ел дәверендә җәй көне киләләр алар. Былтырлар гына Хатнабасская делегация килде, Свердловская килделәр анда, һәм башка бер 7-8 регионнан килделәр. Без һәр вакытта аларны үзебезнең эшебез белән таныштырабыз. Наш фестивальдә күрсәтәбез экраннарда. Алар гаҗәпкә калалар. Булай да яшәп була икән, әйеме? Булай да яшәп була икән. Миңа ул генерал-майор Юрий Дмитриевич Свердловскийдан бер карап утырды, бер вакытны сорау бирә шунда. Үзләренең кешеләр белән бергә индалар. Әбергәчти, сезгә уларча сорау биргәндә, не кажется-мы ди, менә бу сез дәүләт хакимият органнары эшен алып барасыз ди. Әйтәм, юк. Вакуум булырга тиеш түгел. Дәүләт органнарында, хакимият органнарында да беренчедән аларның бөтен нәрсә кулда җитми. Әйеме, кулда җитми, вакытларда җитми. Әйеме, штатлары бар дигән эшләр бит инде. Ул безнең эш. Безнең эш дигән сүз юк. Бергә эшли торган эшләр. Шуның өчен вакуум булырга тиеш түгел. Аннан килеште ул. Безнең бу апрельнең 25-ндә 11 сәгатьтә филармониядә, Абдулла Токаевның филармониядә безнең гала концерт була. Сәгать 11-дә башлана. Ул бер 2 сәгатькә 2 сәгать дәверендә булырга тиеш инде яме. Менә билетларны безнең район советлары аша алырга була, безгә шалтатырга була 238 16 88 билетлар чакыру билетларын көтеп калабыз. Икенче яшьләрнең кичерүче ветераннарыбызны күрәсегез килсә, рәхим итегез шуннан да тамашачылар. Хәзер маршрут сорауларына күчәбез. Сезнең иратлардагы югары бәяләтелгән сыйфатларыгыз сезнеңчә? Иратларда сүзендә тора белү. Хатын-кызларда шундый сыйфатлар? Мөлаемлек, әйеме, игътибарлык и тәмле тел. Бу тәмле итеп ашыга пешерү инде. Әлбәттә, тәмле. Сезнең өчен иң зур бәхет нәрсә ул? Иң зур бәхет ул һаман да хәрәкәттә булу.
гаиләдән ул, җәмгыятьтән ул, тормышта гомумән хәрәкәттә булу. Яраткан ризыгыз. Яраткан азрак прәнникне яратам, гвәдәне яратам. Тормышта иң сөймәгән нәрсәгез? Икейзлек. Иң яратмаган нәрсә икейзлек. Тормыш девизыгыз. Яхшылык эшләргә ашык. Амин шулай булсын. Шулай дип яшик һәр кайсыбыз. Яхшылык эшләргә ниятлек, аны тормышка ашырыйк һәм һәр кайсыбызга да пенсиягә чыгуны куанып, рухланып каршы алырга, җырлап яшәргә ясай дигән теләктә бүгенге сезнең белән саубуллашам, исәнлектә күрешик. Şeşilerini tarap Mıngısı jırlar Lakin jırlama Siği korim da min Uzem olamin Minem oğlanım Güngelim mıngılana Siği korim da min Uzem olamin Minem oğlanım Güngelim mıngılana Birden bir